мәңгілік була дип әйткәннәрдер инде. Тырышкан табар, ташка кадак кагар диләр. Әле бик төгәл кеше турында да ташка тамга салган, төп төгәл фәлән вакытка да килеп җитешә диләр. Монда да үзгәрмәс сыйфатны ташка тамга салып билгелиләр. Шулай. Гармунга да тарта күңел, прокурор да буласы килә. Әти авыл хуҗалыгы ягына өнди. Ә мине бер генә нәрсә борчый. Кайда, кем булып хезмәт итсәм дә, халык канәгать булырлык, ташка язып куярлык эшләр башкарасы килә. Барын да үстереп эшлисе килә. Үстереп булырмы икән? Эшкә бигрәк батыр бит безнең як халкы. Игенчегә басу тайгада, туган туфрагына төшкән орлык өчен, кынаулар да хәтта файдага, болын юрган кибет, урман чаклар, безнең егет чаклар биредә, тәүге тапкыр хезмәт җибешендә насип булды монда күрергә. Шушы җирдән шыккан орлыкларбыз, халкым безне мулдан сугарган, беребез дә хәтта ялгыш кына милләт тәрбиясен бозмаган. Туган туфрак безне чыныктырган, сабырлыкны сынап биектән, таба кебек басу юлларының кайнар тузанында биеккән. Шушы җирдән шыккан игенчедә, туган якта олы юлбашы, батыры да, тапкыры да монда, шундый җирдә туа ил башы. Яша Хехмат абый не диярсың инде? Вакыт дейм, Шәриберім, вакыт. Картларда вакыт дей. Күрәсің бит җир, ничек күпер бүлгергән. Хей! Тук елларда да бу кадәр булмый торган иде. Кара син җирне. Шәшуга вакыт җиткәнлеген бишектәге бала да кычкырып тора. Ничек кенә башкарып чыгарга инде халыгач. Көне буе кырдашларны кешесе дә калмады бит аның. Орлыгында шәшугә тотсаң ашарга тотсаң шәшугә җук. Бәндәр бераз күтәрелеп, халыкның кышытканга туйганын көтеп торсаң саңа калырга да мөмкин. Ул чагында инде киләсе елга да ачлыктан кәкрәячәкбез. Аптыраган инде, аптыраган. Шулай инде менә картлар да пушыналар. Беләсеңме? Аннан бит син шуны аңла. Җирнең дымы китә бит аннан. Беләм инде, беләм. Бер яктан ашкалык, икенче яктан шәшу, өченче яктан райком. Нишлисез инде дип тинтерәтә. Синең бер дә борчылма. Синең атаң Шаһи Мөхәммәд иң авыр ачлык елларында да халыкны ташламады. Шәшүгә дә җитте, тамакка да үтте. Шуңа күрә дә жаңа булач атаңны кулак тигәчтә халыгынан 100 җирмәде. Син ни әйтсәң шулай булыр ул. Аннан син шуны да аңла. Аның райкомы да ачлыгы да мәңгелек булмаса, Аллаһы боерган булса. Шәбәйттең, Шаһи Әхмәт абый, шәбәйттең. Нәк өстенә генә бастың бит, ә? Баршак! Әйдә җыен. Кырдагыларга күп итеп ботка пешересез. Ныгытып ашасалар, ныгытып эшләрләр дә. Менә дөрес. Аллага тапшырдык. Шулай булсын, әйдә. Әйдә, Аллаһка тапшырдык.
Біз шашқан егінлер нешік мол болып өсіп келелер, а? Бәкі өзімізді кірейттік бейді, өз вақтымызда шаштық. Міне ол байлық олым, міне. Бұлғаш, бүгінчеден де бай кіші yoqtur енді жер yüzünde. Шулай бұларға тиішті олым. Еліне ашатқан кіші, өзі ашатқан кішілерден факирірек бұларға тиішті өгіл. Аңладың мұ? Міне шулай. Сен ана инженер Кәтиев кебек бұл. Оның қолында техника, оның қолында икмәк оңышы, айы қалық үміті. Сен олам өз негізің де башқаларының негізіден нық болсын дейсен, ауыл қожалығы техникасына баш бол. Аңладың мұ? Айы солам. Арале олам. Тек міне ир кіші өз башы білән іш ете білерге тиіс. Ир кіші үйінде де, жерінде де, илінде де қожа болырға бола білерге тиіс. Міне солай олам. Тек міне илдәгілерінің де сөздеріне құлақ сала білерге керек. Сен әненің сөзіне құлақ саласың мұсың? Ей, менгәй олар. Неше енді салмайсың бі? Ишет кіріп әйте білгәш, нешіккіне саласың әлі бұл. Сенің бетәнең бик грамотный. Орынын, вақтың, тура кетіріп әйтіп қоя біле. Тек олам, тәрбиялы демекші болам енді. Менің бір де әненің сен недір тәрбиелеп әйткенін ішіткенім жоқ. Әміне мұнысы енді, екінші сталық. Иріні ир дәрежесіне көтеріп те, башқалар алдында қинақ қына сенің қойныңа сыйынып тұра білген қатыннан да қадірлісі жоқ. Тек олым есіңде қалдыр. Жең сызғанып ішлер үшін, үйіңде тірегің нық болырға тиіс. Аңладың мұ? Аңладым әти. Әйді аңласам. Seni birden biri kimge aşık yürek sırlarım Monsulana canım yoksun amın Şaşak atmayı sinsiz güller Әлім әйтем, шул хürмәттен буш қол қойты келішмәс.
Kim degende smenası bir uçtan iki uç aşlık tuturmu yaramaz ya kızlar. Neresi söyleysin? Anasını alğaçta ot yetip koytabız biteli kızlar. Koyşan rahatlanıp, ağız tuturup şın ikime koşar iken kızlar. Ey neredeydi? Hoppala! Ulan. Aniş! Nerse buldu bala? Hediye etti. Kaşapov tekşürü bilen geldi dedi. Bugün bir tık dağla kurmasınlar dedi. Bizden üzleri de kilesiler. Oy rahmet tüşkür balam elinde yoristin var. Eli de yarı şerif abi haliye kirebilir. Ey. Kızlar kileler. Kilerler. İptaş Kaşapov. Mine bizden gülgür. Urakçılar, birsinden bir sengirler. İkişer smenalık normunu öte baralar. Ilgirlerdir şul ilgirler. Kulları kulga yıkmıydır. Iştan tiplerine açlık tuturganda, ey? İpteş Kaşapov. Sizge haşlık izlegen bulup kızlarını hormalav uşak gitti bu gaya. No, kızı, sen davay ağzını şamala baş, cevap biresi bulmasın. Karane, Şerif, bulay umusların yakşı kurune. Allah'ın bilgene şükür. Benim. Bu bittik işin yaskını gelip neste bütün şeşilik ırlığın aşağı bitirip basığa bişkine bir tık ırlık şeştiniz mi diyeceğim bası bu benim. Yarar indi, yarar. Cemaat harikinin bitinde uz işi. Siz yanından artık ilik bilsen bunda iş degenden Eydel Şerif senin yurt yerlerini tam karap çıkıyor. Urak üstü bit, ne uçtuğun ne açlıklar yok mu anda tanım. Eyde andan kantorga sıravlarım var. Sen bana ismatırayım mıyım? Eyde gittik. Onlar da hemen şu yazgı şeşuk kıssası iken ey Allah. Aney, nik etigi beylene uhaman. Bu yolu bütünlüğü koytarmıyorlar mı indi? Burşulma balam. Etiğinin Kaşapov abıyını birinci güne görüvetügül. Anlaşırlar. Haytır Allah dilese. Kuresin bit. Bizdeki gibi uğraş bir kayda da yok bu yılına. Şundi hizmetini de kurmeseler, Dürüst eytesin. etiğinliğine tügül bütün ilginçlerini hürmet etme bulav balam. Dürüst eytesin Nagimet gelin, dürüst eytesin. Biz bit hizmet bilengine tügül, bizim turmuşumuz, yazmışımız bile şuşunda. Bizim bile şuşu tuğrakta, şuşu jirde tekere büsken kişiler bitmiz. Dünya bulgaç, türlü şaklar bula balam. Etiğin gibi nık bul, sabır bul. Halkka sıyın, jirden ayrılma. Damarların nık bulsa seni bir günde yılkıp taşlayamaz. İnşallah. Yazıp koyduk taşka. Doğan jirden başka hazine yok bizge dünyada. Bu sır bizde. Zor kişiler de bulur biz. Lakin taşka yazıp koyarlık edip yaşar işin yaratır hakire. İlini, halkını, işini şın kumulden yaratır hakire. Yıllarının çatında, ömrünün adında kimlerge yazgan köklerinin adında takdirler yakında biz dost mu düşman mı bu yaptı dünyada yaşavını duyganda qaysı yol qaysı uqmaq yönelgen tıyblağa qaysı yol ağar qayağa eytin har yüreğin işege başatma mendiga bitleme bu jirde her adam yüzünde
тұрғынлық, өзгертіп құру дәуірін яңары шыралыштырды. Қойшандыр бөтен ауыл малайлары кебек жиң сызғанып эшләп, татлы хыялларга чумып йөргән егетнең кылган гамәлләре ташка гына түгел, алтын хәрефләр белән ил язмышына, ватан тарихына язылды. Сегодня герой труда Российской Федерации, полный кавалер ордена за заслуги перед Отечеством, кавалер орденов Ленина, Октябрьской революции, Трудового Красного Знамени, Дружбы народов и многих других государственных, общественных, международных наград Минтимер Шарипович Шаймиев известен всей России и зарубежным странам как зрелый государственник, мудрый руководитель и искусный дипломат. Орден медальләрне, мактаулы исемнәрне без йөгереп кенә атап узсак та, аларның һәрберсенең нигезендә Татарстанның, Россия Федерациясының язмышын хәл иткән карарлар дистәләрчә ел фидакар хезмәт ята. Нинди генә чорда, нинди генә җитәкчеләр белән бергә эшләргә туры килсә дә, мөхтәрәм ил башының кыйбласы бер булды. Ул татар мәнфәгате, җөмһүриятебез ныклыгы. Нинди генә мактаулы исемнәр бүләкләр бирелсә дә, аларның берсе дә макталу һәм күккә чиеп мактау өчен түгел, ә менә шул тырыш хезмәтен бәяләп, дөрес юнәлеш күрсәтүгә рәхмәт йөзеннән булды. Благодаря его мудрости и воле страна сохранилась. Эта фраза лежит в основе практически всех высказываний высшего руководства страны о Минтимере Шариповиче. Именно таким волевым и мудрым его знают соратники, земляки, ученики, друзья и родные, собравшиеся здесь. Халыкара мәйданда Минтимер Шәрип улы тәвәккәл сәясәтче генә түгел, гадел илче дә, мәдәниятара, милләтара вазгыятьләрне искиткеч хәл итүче аксакалды. Опыт Татарстана в межкультурном диалоге и сохранении памятников истории находит высокую оценку международных организаций. В этот знаменательный день в адрес Минтимера Шариповича поступило приветственное письмо от генерального директора ЮНЕСКО Одри Азуле. Уважаемый господин Шаймиев, позвольте поблагодарить вас за сотрудничество с ЮНЕСКО и продвижение инициатив организации. Мы чрезвычайно признательны вам за вашу твердую приверженность данному направлению. Рады сообщить вам о том, что ваши полномочия в качестве специального посланника ЮНЕСКО по межкультурному диалогу продлены сроком на 2 года, начиная с 1 августа сего года. Выражаем вам благодарность и надеемся на дальнейшее сотрудничество с вами лично и с Республикой Татарстан, которая в эти дни празднует столетие образования Татарской автономной Советской Социалистической Республики. С праздником, с глубоким уважением, Одри Азуле. Минтимер Шәрип улы Шаймиевка Россия Федерациясының хезмәт геройы исеме бирелү уңаеннан оештырылган бу тантана бөтен милләттәшләребез өчен дә зур бәйрәм ул. Чөнки геройның йолдызында җөмһүриятебез казанышларда милләтебезнең тырышлыгы да чагыла. Имя генерала Шариповича Шаймиева прочно связано с развитием и укреплением российской государственности. И в том, что Россия выстояла на крутом историческом переломе, сберегла суверенитет и единство своего многонационального народа, стала мощной, открытой миру державой, есть и его личная большая заслуга. Неоценимый вклад Минтимера Шариповича в развитие и Татарстана, одного из самых успешных и динамичных регионов нашей страны, а также в сохранении культурного наследия России, возрождении таких духовных, исторических центров, как Свияжск и Болгар. Золотые медали Героя Труда России, они принадлежат вам по праву. Сердечно поздравляю вас с этим высоким званием. Спасибо. На основании указа президента Российской Федерации лицу, присвоенному звание Героя или Героя Труда Российской Федерации, устанавливается бронзовый бюст на его родине.
Очень символично, что бюст Минтимера Шариповича устанавливается в год празднования столетия ТАССР, 90-летия Актанышского района и 310-летия Актаныша. С праздником, дорогие друзья! Бәйрәм белән сезне, кадерле дуслар! Тантаналы көн белән котлау өчен сәхнәбез түренә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановны, Татарстан Республикасының дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәрип улы Шәймиевны һәм Россия Федерациясе Президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле урынбасары Игорь Владимирович Паншинны чакырабыз. Hörmətli Rüstəm Nurғалиевич, рәхим итегез, сүз сезгә. Хайырлы көн, исәмесез, кадерле дуслар. Добрый день, дорогие друзья. Сегодня в республике знаменательный день. Мы открываем бюст нашему выдающемуся земляку Минтимеру Шариповичу Шаймиеву, первому президенту Республики Татарстан, герою труда Российской Федерации, полному кавалеру ордена за заслуги перед Отечеством. Примечательно, что открытие бюста проходит год столетия образования Татарской АСР. Это одна из судьбоносных вех в истории татарского и всего многонационального народа республики, ознаменовавшая собой начало становления современного Татарстана. Немало славных страниц в нее писал наш уважаемый Минтимер Шарипович. Минтимер Шарипович республиканың социал-иктисади үсешенә искиткеч зур өлеш кертә. Моны Татарстан халкы югары бәялый. Минтимер Шарипович иң кыю һәм масштаблы проектларны һәр вакыт уңышлы тормышка ашыра. Аны максатчан булуы, стратегик фикерле һәм иң мөһим туган республика ичкерсез мәхәббәте айырып тора. Именно первый президент республики обозначены ключевые точки роста экономики и заложен мощный фундамент для дальнейшего развития Татарстана. Самое важное, за все эти времена Татарстан никогда не стоял на месте и всегда двигался вперед. Как правильно говорят в народе, харакатта баракат. Хочу отметить, что все проекты и программы, которые инициировал первый президент Татарстана, нацелены на потребности татарстанцев. Достаточно вспомнить такие программы, как ликвидация ветхого жилья, газификация населенных пунктов, социальная ипотека. По многим программам и проектам мы были первыми в Российской Федерации. Сегодня Минтимер Шарипович продолжает свою работу, реализуя проект по созданию сети полилингвальных комплексов, поскольку в обществе существует высокий запрос на качественное образование подрастающего поколения. Ведь самое дорогое, что есть у любого народа, это дети. Именно с ними мы связываем будущее нашей страны и республики. Эта работа созвучна с важнейшим приоритетом органов государственной власти Татарстана по развитию человеческого капитала. Дорогие друзья, должен отметить, что открытие бюста Минтимера Шариповича Шаймиева не просто дань уважения нашему выдающемуся современнику. Данное событие несет значимую идеологическую составляющую. Жизненный путь Минтимера Шариповича – яркий пример и ориентир для подрастающего поколения татарстанцев. Именно на таких примерах мы должны воспитывать молодое поколение настоящих патриотов. Минтимер Шарипович пробудил в татарстанцах настоящее чувство гражданской ответственности за судьбы нашего исторического и культурного наследия. Его проекты по возрождению Булгара и Свияжска поддержали не только жители республики, но и меценаты нашей необъятной страны и зарубежья. Мусульманская умма благодарна Минтимеру Шариповичу за создание Болгарской исламской академии, а православный мир с надеждой ждет завершения работ по возрождению собора Казанской иконы Божьей Матери. Активная деятельность Минтимера Шариповича признана авторитетной международной организацией ЮНЕСКО.
Не случайно он является специальным посланником ЮНЕСКО по межкультурному диалогу. Хөрмәтле Минтимер Шәрипов, сезгә туган республикабыз хакына башкарган эшләрегез өчен барлык татарстанлылар исеменә олы рәхмәтемне белдерәм. Чын күңелдән саулык, сәламәтлек һәм иминлек телим. Изге эшләрегез сезгә бетмәс, тәкәнмәс оптимизм һәм тормыш энергиясе булып әйләнеп кайтсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, үземнең исемнән дә яңадан не как президент, а как просто гражданин республики. Минтимер Шәрипов, он безнең укытучыбыз, это наш учитель, это наш наставник. Все мы вот здесь, руководство республики, мы воспитывались на примере Минтимер Шәриповича. И мы ему искренне благодарны. Без башыябыз Минтимер Шәрипович сезнең алда. Сезгә бик зур рәхмәт, зор еллар, исәнлек, саулык телим сезгә. Рәхмәт. Слово предоставляется заместителю полномочного представителя президента Российской Федерации в Приволжском федеральном округе Игорю Владимировичу Паньшину. Глубоко уважаемый Рустам Нургалиевич, глубоко уважаемый Минтимер Шарипович, я с большим трепетом и уважением принимаю участие в этом ответственном торжественном мероприятии на родине первого президента Республики Татарстан, Героя труда Российской Федерации, полного кавалера ордена за заслуги перед Отечеством. Жизненный путь Минтимира Шариповича всегда являлся ярким примером для всех политических деятелей нашей страны. Минтимир Шарипович был, есть и остается ярким политическим лидером и по сей день, и на большой политической арене нашей страны его голос всегда слышен. Благодаря Минтимиру Шариповичу на территории Республики Татарстан сохранен межнациональный и межконфессиональный мир, что положительным примером послужило для всех республик, когда в 90-е годы многие желали объявить свою самостоятельность и двигаться своим путем. Благодаря вескому слову первого президента Республики Татарстан мы сейчас имеем то, что мы имеем, великую Россию. И когда президент Татарстана сказал, что первый президент Татарстана сказал, что Россия и Татарстан едино неделимы, благодаря этому все остальные республики сплотились для продолжения поступательного движения нашей великой страны вперед. Минтимир Шарипович в свои годы, его политическое чутье, когда все делили большие политические портфели, он произнес великую фразу, великий клич, который впоследствии подхватила вся страна: «Безбулда арабыз». Мы вместе. И вот с тех пор, я, как уже сказал президент Республики Татарстан, республика динамично развивается на протяжении последних 30 лет, идет вперед и задает тон не только Приволжскому федеральному округу, но и всем субъектам, находящимся в территории нашей великой страны. Особые слова благодарности, конечно, за сохранение культурного наследия. Это, как уже было сказано, и остров Град-Свиярск, и великий древний город Болгар. Я был свидетелем, когда в составе больших людей, довольно большого такого сильного статуса, Минтимир Шарипович нам в течение 3 часов провел экскурсию по всем великим местам в Болгарии. С первого по последний этаж мы поднимались только ногами, и практически 4 часа экскурсии. Никакой гид был не нужен, он нам все рассказал доходчиво и предельно ясно. И с тех пор я понимаю, что в таком возрасте, но так двигаться очень активно, даже уже были люди помоложе, но они уже тоже устали. Я хочу сказать слова большой благодарности за ту экскурсию. Я совсем по-другому посмотрел на древнюю историю Татарстана, болгар. И, конечно же, сейчас уже стало точкой притяжения. Уже сюда стремятся не только жители нашей Российской Федерации, но и в целом весь мир стал сюда подтягиваться на экскурсии. И как заслуженно этот объект появился в культурном наследии ЮНЕСКО. Еще один немаловажный фактор, который стоит отметить, его четкое профессиональное чутье, его умение организовать и мобилизовать коллектив на выполнение поставленных задач позволили воспитать большую плеяду руководителей как республиканского, так и федерального значения. И сейчас они занимают серьезные большие посты.
как в республике, так и в целом в нашей большой стране на больших должностях, являясь в статусе вице-премьеров. Много можно продолжать и много можно говорить. Наша задача, может, тоже не совсем молодые, но здесь клятвенно принести клятву, что мы традиции, которые были заложены в тяжелые 90-е годы в нашей стране, когда страна стояла практически на грани развала, продолжать тот верный путь, который был избран первым президентом Республики Татарстан, двигаться динамично вперед, с Республики Татарстан брать только пример, потому как мы видим, здесь все красиво. Здесь, поверьте, все, кто здесь живет в Республике Татарстан, вы просто очень счастливые люди. Я вам просто завидую по-доброму. Счастья, здоровья, успехов, процветания. И мы, конечно же, всегда помощники. Никита Мишаевич, вам. Спасибо вам большое. Үзегезгә дә бик зур рәхмәт. Хәзер мөхтәрәм кунаклар, сүз Татарстан Республикасының беренче президенты, Россия Федерациясының хезмәт герое Минтимер Шәрип улы Шәймиевка бирелә. Hürmetli avuldaşlar, yaktaşlar, rayondaşlar, hürmetli prezidentimiz Rüstem Nurgaliyevich, Игорь Владимирович. Трудно, легче работать, чем услышать столько хвалебных высказываний. Суметь надо выдержать. Это действительно по жизни так получилось. Я считаю, что то, что мы сегодня наблюдаем, это наш с вами общий труд всех и вся. И я хочу передать Владимиру Владимировичу Путину, ведь много хорошо работающих, успешных и руководителей, и людей, то, что увидит и сумеет оценить, в данном случае как бы от нашего родного Татарстана получилось, что это выпало на мою долю, и дать такую высокую оценку. Огромное я хочу, Владимир, передать наши добрые слова от всех нас. Барымыздан да зур рахмет, тирән ихтирам белән. Аллаға шөкер, менә шундый матур көнне дә килгән, елы да килгән, юбилей елы, уңышлы ел, мондый уңышның әле булганы юк иде. Бу хәерлегә булсын, озакка булсын инде. Менә әйтеп кенә бетерә торган түгел. Бөтен республикабызның күп милләтле халкына чын күңелемнән барыгызга да, район җитәкчеләренә дә, хөкүмәт органында эшләүче үзебезнең кызларыбыз, улларыбызга да чын күңелемнән менә инде әтинең, әнинең туган йортына карап торып, шушында әйтәсем килә барлык безнең нәселебездән бик зур сезгә рәхмәтләр, исәнлек, саулык, иминлек, матур иттереп эшләргә, яшәргә язсын. Менә күз алдына китерү дә авыр бит. Менә шушы Әнәк авылы бит инде кечкенә генә бер авыл. Бик әйтмичә бүген булдыра алмыйм. 6 йортлы йорт, 4 класс, 1 укытучы Хәдичә апа. Шушында мәктәп бар иде. Без шунда белем алдык. Әйтәсем килә, шушы яшь кенә кыз Хәдичә апа безгә бер үзе 4 классны бер юлы алып барып, бөтенесенә өлгереп, дөресен әйткәндә, менә инде монда райцентр иде. 59 елга кадәр Калин районы. Аннан шушында урта мәктәпкә менә укырга кердек. Безнең инде дөресен әйткәндә, укытучыларыбыз, мугаллимнәребез булганның да булганнар иде, дөресен әйткән. Менә шушында бит әле республиканың инде әйтергә кирәк, читендә Башкортстан белән күрешүдә яшибез. Һәр вакыт менә халкыбыз шушындый тырыш булган. Менә бүгенге карасагыз, бөтен артистлар да бит инде глава администрации Фаттахов монда Ингел Навапыш шаккатырлык бит инде. Шаккатырлык. Үзебездә монда районыбызда ничә театр. Инде бүген Ингел Навапыш Рөстәм Нургалиевичкә ниндидер
шундай билер нинди театр булырга мөмкин әле тагында нинди планнарыбыз бар дип сөйләп мөрәҗәгать итеп киләчәгебез Алла бирсә якты уңышлы булыр. Biz инде шушындый менә дәрәҗәгә җиткәнбез икән. Бу инде бөтен җирдә көн саен була торган хәл түгел бит инде. Бу безнең сезнең белән гомуми горурлыгыбыз. Минем әйтәсем килә күңелемә инде бик хуш килә торган. Без менә Нурбаянның менә бу эшне инде Рөстәм Нургаевич менә шушылай иттереп мәңгеләштерик дигәчтен геройны. Нурбаянның һәйкәлен менә шушында безнең күршедә әйтеп инде. Безнең шагыйребез. Кызганычка каршы 23 апрельдә 45 елны вафат була. Подполковник Нурбаян. Аның патриотик шигырьләре ул гаҗәп дөресен әйткәндә шул вакытта ук нәфрәт сүзләре дошман исеменә җиткереп, менә шулай хезмәт итеп халкыбызга вафат булган бөек ватан сугышы батыр дип әйтәсем килә. Миңа шул чаклы куанычлы чын күңелемнән әйтәм. Аның белән бер рәттә инде шулай сөйләштек, проектны ясаганда да аларның менә яшәгән нурлары да шунда менә шушылай янәшә килеп чыгу. Менә килеп тора бит ул дөресен әйткәндә тарих үзеннән үзе менә чынлап әйтәм барлыкка килә. Безнең тарихыбыз языла дип әйтер идем. Тагын да байрак тарихыбыз. Шуңа күрә инде әйтергә мөмкин сүзләрне әйттеләр. Минем әйтәсем килә, әгәр дә намус белән тырышып эшләсәң, Аллаһ Тәгалә язмышны шушылай инде күргән икән. Барыгыз өчен дә бик зур рәхмәт. Менә чын күңелемнән әйтәм. Инде матур иттереп монда саклап, матур иттереп зур эшләр оештырырга кирәк безгә монда. Мәктәпләр белән, башка оешмалар белән бу чаклы гаҗәп эшләнгән эшләрне бик зур рәхмәт моны башкарып чыккан шәхесләргә, җитәкчеләргә. Аннан әйтәсем килә Илшат Шәйхичка рәхмәт сүзләре. Ул безнең төпчек малай, төпчек бала. Әткәй мәрхүм ана инде төпчек бала булганлыктан, ул җылый манкалар ага теге югарыштан төшә иде монда. Безнең йортка әткәй аны колхоз председателе бит инде, аның эше көнтүн бит инде. Шуңа да карамастан тарантасыннан төшеп, аның каршына барып, аны кочаклап күтәреп. Алла иде менә тормыш шулай бит инде. Кеше бала, төпчек бала дигәләк тә кадерле була кешегә. Менә нинди генә шундай якты истәлекләр бар. Бу дөресен генә әйткәндә менә авылларны шушы чамага китереп итү өчен бер үрнәк бу. Монда кем генә яшәмәсен, кайсы йортта менә урамны әгәр дә карасан, һәр берсенә алар бер-берсенә шапмаган, шул ук вакытта шул чаклы матур иттереп эшләнгәннәр. Куйма нинди төстә, ничек куйларга тиеш бергәләп, киңәшләшеп эшлиләр. Авыл җирендә менә шуннан үзебезнең кадеребезне беләбез бит. Батып, шумып йөрсәң дә бер хәл. Гомерең буе шулай үтеп тә китә. Барбер Аллаһ Тәгаләгә без рәхмәтле. Безнең динебез шулай, үзебез шулай. Инде менә чын барлыкта шушы эшләрне башкара алабыз. Бөтен менә бит район башлыклары безнең монда, бөтен республика җитәкчеләре дә монда менә инде үзебезнең авылдашларыбыз, күршеләр, бөтенесе монда. Шуңа күрә менә әйтер сүзем күп. Кыска гына әйтеп әйтергә дә бик авыр. Бик зур рәхмәт барыгызга. Исәнлек, саулык диләр. Рәхмәт. Инде хәзер Татарстан Республикасының Дорогие друзья, уважаемые гости, бюст Государственному советнику Республики Татарстан, полному кавалеру ордена за заслуги перед Отечеством, герою труда Российской Федерации Минтимеру Шарифовичу Шаймиеву объявляется открытым.